Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина Алгатова койбір темалар турында кыскача. Бәлик булмаган бала халак булган, икесе зыян күргән, үлемгә китерүче юл транспорт халакәтенең сәбәбе нидә? 10 яшьлек малай ялгыш ручка капкачын йоткан, кама балалар медицина үзәге табиблары баланың гомерен саклап калган. Оңырсыз қалырбызмы? Хәзір бақшашыларны нәқ менә шул сұрау бурчыда иде. Бақшашылар узган елны искә ала. Ул вакытта май кыраулары булды. Алар җимеш бирүче агачлар, куаклар, җиләкләр, чәчәк ата башлаганда туры килде. Шуның аркасында уңышның бер өлеше халак булды. Быел апрель азагында бөтен республика буенча кар яуды. Бу уңышка ничек тәэсир итәчәк? Сорауларга җавапны безнең алдагы материалда сөйләрбез. Бакчачылар салкын җилгә һәм алмашынучан һава торышына әзер иде. Шуңа күрә барысы да ачык грунтка утыртырга ашыкмаганнар. Чөнки узган елга май кырауларын хәтерлиләр. Садоводы были готовы по сравнению с прошлым годом. В этом году они не стали высаживать растения. Клубника была у многих закрыта, деревья обмотаны. Бакчачылар шул рәвешле үзләренең булачак уңышларын саклап кала алуларына өметләнә. Әмма биолог сөйләгәнчә, җимеш бирүче агачларның күбесенә температураның мондый тибрәлеше куркыныч түгел. Өстәвенә кар бер генә көн яуды һәм шактый зыян китергә өлгермәде. Боятся таких похолоданий только косточковые породы. Вишня, абрикос, слива еще. Вот они могут, часть цветков может погибнуть. То, что на цветы упал снег, еще не значит, что они все погибнут. Часть цветочков еще не успела открыться, бутоны более устойчивы к таким вот прохолоданиям. А вот те, которые открылись с косточковых пород, я думаю, что все-таки они погибнут. Шулай агач, куак яки үсемлекнең нинди хәлдә булуына да бәйле. Хәлсезләнгәннәре кискен салкынайтуны кичерә алмаячак. Киләчәк уңыш өчен шулай ук минуслы температура һәм аның дәвамлылыгы да уңайсыз момент булып тора. Әгәр 5 сәгатьтән соң да артык булмаса, күпчелек өлеше начар һава торышы нәтиҗәләренә түзәчәк. Лилия Гатина, Миргенеддинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Ут баганасына һәм юл билгесенә килеп керә. Үлемгә китерүче юл транспорт халакәте бүген иртән Кузнечный буҗрасында була. Билгеле булганча, автомобиль кюветка очкан һәм яна башлаган. Кызганычка каршы, халакәт нәтиҗәсендә чит ил машинасының бәлик булмаган пассажиры халак булган. Вакыйганың нечкәлекләре безнең алдагы материалда. Бу видеоны узып баручы машиналарның берсенең йөртүчесе төшергән. Фаҗига бүген иртәнге сәгать 3:00 тирәсендә була. Водитель автомобиля Ford Focus, молодой человек 2007 года рождения, двигаясь по улице Моторной со стороны улицы Машиностроительной в направлении улицы Металлургическая, по предварительным данным, управляя транспортным средством, не выбрал скорость, обеспечивающую безопасность дорожного движения, в результате чего совершил наезд на бордюрный камень с последующим наездом на столб освещения и дорожный знак, после чего совершает опрокидывание в кювет, где происходит возгорание автомобиля. Автомобиль тулысынча янып беткән. Беренчел мәгълүматлар буенча чит ил машинасы сәгатенә 100 км тизлек белән барган. Авария нәтиҗәсендә бәлик булмаган пассажир табиблар килгәнче вафат булган. Тагын икесе төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр алган һәм хастаханәгә китерелгән. Для выяснения обстоятельств на место происшествия выезжал заместитель прокурора города Набережной Челны Диляра Гельманова. Организована проверка. Органами предварительного расследования возбуждено уголовное дело по части 3 статьи 264 Уголовного кодекса Российской Федерации. Ход и результаты следствия находятся на контроле прокуратуры. Беренчел мәгълүматлар буенча 18 яшьлек машина йөртүче исере хәлдә булган. Моны медицина тикшерүе раслаган. Шулай ук аның машина йөртү таныклыгы булмавы ачыкланган дип хәбәр иттеләр Дәүләт автоинспекциясында. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. 10 яшьлек малай ялгыш ручка капкачын йотканы, шул сәбәпле баланың үпкәсенең бер өлеше эшләми башлаган. Аңа Кама балалар медицина үзәге табиблары ярдәм итә. Алар чит предметны чыгарган һәм малайны коткарганнар. Тулырак алдагы минутларда. 10 яшьлек малай Кама балалар медицина үзәгенә район хастаханәсеннән китерелә. Моңа кадәр берничә көн элек укучы 1 см зурлыктагы ручка капкачын йоткан. Кама балалар медицина үзәге табибларына бронхоскопия үткәрү һәм чит предметны алу өчен балага тулы наркоз бирергә туры килә. Барысы да җиңел генә узмый. Үпкә тукымасының өлешчә шишүе аркасында капкачка барып җитү кыен була. Моннан тыш балада үпкә ялкынсынуы башланган. Была предпринята попытка бронхоскопии. Вызвали сложности в связи с тем, что длительное состояние народного тела. В связи с этим назначена терапия противоотечная, противоспаечная, для того, чтобы подготовить ребенка, для того, чтобы больше возможностей было для удаления народного тела. Через несколько дней
повторная попытка бронхоскопии увенчалась успехом, органное тело удалено. Бронхоскопияны каб балалар медицина үзәге тәҗрибәле балалар табиб хирургы Лариса Сираева үткәрә. Аның сүзләренчә, бронхлар тәшит предмет тормыш өчен җитди куркыныч тудыра. Барлык кирәкле медицина ярдәмен күрсәтү өчен пациентны вакытында хастаханәгә китерү мөһим. Поэтому, когда родители дают детям маленьким арахис или какие-то твердую пищу, типа яблоки, морковь, ну и другие, и при этом они как бы дают, и ребенок бегает по квартире, это очень опасно, и все-таки на ответственности родителей за дальнейшее ребенка. Потому что должны понимать, что они рискуют на самом деле жизнью ребенка. 10 яшьлек малайга килгәндә, хәзерге вакытта аның тормышына берни дә янамый, бала үзен яхшы хис итә һәм ул инде өенә кайтарылган. Лилия Гатина, яңалыклар. Шолда беренче Аэромастер авиация фестивале узды. Ярышларда 100дән артык бала катнашты. Берәүләр ракеталар очыру ераклыгына көч сынаша, икенчеләре дроннар белән идарә иттеләр һәм каршылыклар аша уздылар. Ярышлар берничә номинация буенча уздырылды. Шуларның берсе ераклыкка гади ракеталар җибәрү. Балалар үзләре конструктор ролендә чыгыш ясадылар һәм модельләр ясадылар. Следующая номинация – это реальные полеты беспилотных летательных аппаратов. Здесь ребятам предстоит показать свое мастерство в управлении беспилотниками. Для них разработана специальная трасса с препятствиями, которую они должны преодолеть. Номинацияләрнең тагын берсе симуляторда шу малайлар махсус күзлек киделәр һәм дроннар белән идарә иттеләр. Катнашучыларга трассаны чиста узарга һәм финиш сызыгына кайтырга кирәк иде. Принимаю участие в соревнованиях я 3-й раз за всю свою жизнь. Начал этим увлекаться, потому что это очень интересно. То есть можно летать словно птица, очень высоко. Дроны эти, они не самые хрупкие, они, я бы сказал, даже очень крепкие. Мы занимаемся вместе с Центром детского технического творчества. Это сделать так, чтобы молодые ребята увлеклись не просто игрой, да, они еще рассматривали это как возможность такого профессионального развития, чтобы здесь появлялись новые молодые конструкторы, молодые инженеры. Оештыручылар авиация фестивале традицияга әвереләр, катнашучылар саны артыр дип өметләнәләр. Шулдан гына түгел, республиканың башка шәһәрләреннән дә катнашучылар чакыру планлаштырыла. Лилия Гатина, Илмир Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам һәм барчаларыгызны да якынлашып килүче бәйрәм белән тәбрик итәм. Напиток газированный 2 литра 69,90. Это победа! Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.